Намаздан һуң тәсбих тартканда намазлыкка ултырып тартыргамы, әллә намазлыкты алып куйгасмы? Бұл мәсьәлә турасында ла галимдар байтак язган. Моның турында бернисә көчле хадис бар. Мәсәлән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән: "Әл-мәлаикату тусалли аля ахадикум ма дама фи мусаллаху ма лам юхдис." Фәрештәләр кеше үзенең намаз кылган урынында ултыргансы, уның өчен дуа кылалар диелгән. Бұл хадисте аңлатыла. Аллаһумма гфир лаху, Аллаһумма архамху дип әйтәләр ди. Алла Тәала уны гафу ит, үзеңнең рәхмәтеңне күрһәт уга дип. Шундый сүзләр менән фәрештәләр дуа кыла. Мәләм юхдис, тәһарәте бозылганга тиклем диелгән. Шулай булгас, әгәр кеше намаз кылган икән, ул мына тәһарәте бозылганга тиклем, я башка бер версияларда әйтелә, торып киткәнгә тиклем, ана шул фәрештәләрнең дуаһына лайык була. Ләкин уйларга кирәкмәй, кардәшләр, мына намаз кылдыгыз да бер ергә лә 1 сантиметр, 1 метр кыбырларга ярамай дип уйларга кирәкмәй. Чөнки Пәйгамбәрбездән саллаллаһу алейһи ва саллям бындый гамәл, бындый кылык күренмәгән. Ул намаз кылгандан һуң кай вакыт теге торып ситкә китеп, сахабалар менән һөйләшеп, башка ниндидер эш эшләп йөргән. Шуга ни, әгәр мусаллаху дип әйтелә икән хадистә, намаз кылган урын, бында ана шул мәсҗид күз уңында тотыла. Әгәр ир-егеттәр өчен әйтәбез икән, был мәсҗид. Мәсҗидтең эчендә кеше намаз кылды. Мәсәлән, кайдалыр бер мөйештән икенче якка торып китте, яки теге мусхаф, Коран алыр өчен, башка эш өчен кыбырлай икән, барыбер уның өчен фәрештәләр дуа кыла. Катыннарга килгәндә, мына өйләренең эчендә намаз кылдылар ди. Әйтәйек, намазлыктарын кайдалыр алып куйдылар, бер урындан икенче урынга күсеп утырдылар һәм шул вакыт зикр кылалар. Я хатта кылмаһалар да, барыбер мына әле генә намаз кылдылар, әле тәһарәттәре бозылмаган. Шул вакытта фәрештәләр һезнең өчен дуа кыла. Шундый мәгънәсегә бұл хадистердән.